Еврейдарға 13-нче бүлек. Бер-берегезне тугандарса яратуыгызны дәвам итегез. Кунаксыллык күрһәтергә онытмагыз, чөнки шулай эшләп, кайһы берәүләр был турала үзләре лә белмәенчә, үзләрендә фәрештәләрне кабул иткәннәр. Төрмәлә утырган кешеләрне исегездә тотыгыз. Үзегезне лә улар белән бергә тоткынлыкта күк тоегыз. Аягыз мөгамәләгә түзгән кешеләрне исегездә тотыгыз, чөнки һезнең тәнегездә авыртуыны тоя. Барыһы ла никахты югары баһалаһын һәм никах түшәктәре саф булһын. Азгындар менән хыянатсыларны Аллаһ хөкем итәсәк бит. Байлыкка нәфселе булмагыз, бары менән канәгать яшәгез, чөнки Аллаһ: «Мин бер касанда һине яңгыз калдырмам һәм ташламам» дип әйткән. Шулай булгас, без кыю рәвештә: Раббым минең ярдәмсым, мин бер нидән дә куркмаячакмын. Кеше миңа нимә эшләй алһын? дип әйтә алабыз. Һезгә Аллаһ үзен yetkергән етәкселәрегезне исегездә тотыгыз һәм гомерләренең һөземтәһен уйлап, имандарыннан өлгө алып, уларга иярегез. Гайса Мәсих үзгәрешһез, кисәле, бүген дә, мәңгелектә лә ул бер үк. Төрле ят тәгълиматтарга үзегезне ситкә тайпылдырырга юл куймагыз. Йөрәгегезне ризык ашау тураһындагы кагыйдәләр менән түгел, Алланың мәрхәмәте менән ныгыту яхшы. Был кагыйдәләр уларны үтәүселәргә файда килтермәгән бит. Безнең корбан килтерү урыныбыз бар. Изге сатырдагы хезмәтчеләрнең ондагы корбанды ашарга хокугы юк. Гынахтар өчен килтерелгән корбан малының канын баш рухани иң изге урынга алып инә, түшкәләре уларның вакытлыча яшәгән урынынан ситтә яндырыла. Шуның кеүек үк Гайса ла халыкты үз каны менән изгеләндерер өчен кала капкаһының тышында газап кисергән. Шуга күрә без дә ул башыннан үткәргән хурлыкты күтәреп, вакытлы яшәү урынынан ситкә уның янына сыгайык. Чөнки бында, ердә, безнең даими яшәй торган калабыз юк. Без килә торган каланы көтәбез. Шуга күрә Гайса аша Аллаһка даими рәвештә данлау курбаны килтерәйек. Димәк, уның исемен телебез белән мактайык. Кешеләргә изгелек эшләүде һәм башкалар менән уртаклашуды онытмагыз. Нәкъ шундай корбандар Алла тарафынан хуплана. Етәкселәрегезне тыңлагыз һәм уларга буйһыныгыз. Улар Алла алдында явап тота торган кешеләр булганлыктан, һезнең яндәрегез тураһында арымай талмай хәстәрлек күрә. Шулай булгас, был эште уларга авырык хынып түгел, шатланып башкарырга юл куегыз. Авырык хынып башкарган эштең һезнең өчен һич ниндәй файдаһы булмас. Безнең өчен дуга кылыгыз. Без намысыбызның саф булуына ышанабыз, чөнки һәр нәмәлә дөрес эш итәргә тырышабыз. Мин һездән яныгызга тизрәк кайтуымды теләп, дуга кылуыгызны аеруча үтенәм. Мәңгелек килешүде раслаучы кан аркаһында Раббыбыз Гайсаны, арыктарның бөек көтүчесен, именлек Аллаһы үленән терелтте. Үзенең ихтиярын үтәр өчен Алла һезне һәр яхшы нәмә менән тәэмин итһен һәм Гайса Мәсих аша бездә үзенә кулай нәмәләрне эшләһен. Уга мәңгенән мәңгегә дан. Амин. Имандаштарым, был хатымда язган өгет-нәсихәтләремә сабырлык менән карауыгызны үтенеп һорайм. Мин һезгә бик күп тә язманым бит. Имандашыбыз Тимофейның азат ителгәнен хәбәр итәргә теләйм. Ул тиздән яныма килһә, һезне бергәләп күрербез. Бүтән етәкселәрегезгә һәм Алланың барлык изге халкына сәлам. Италиядагы имандаштарыбыз һезне сәламләй. Бүтәнегезгә лә Алла мәрхәмәте булһын.